Yer şarının kartahına. Qarahaң яхшы гына. Башкортстан шул картала bir yaprak саклыгына. Әйе, япрак ак кайындын бер япрагы ней бары. Ә кайыны бөек Рәсәй шунда яшел югары. Нисе булат шул япракты кайындан өзмәк булып, Боз халкынында туңдырмак, утта көйдермәк булып, нисе диңгез аръягынан ниндәй елдәр итмәгән. Ниндәй яшен уйнамаган, ниндәй кырау төшмәгән. Шул япракты ашар булып, нисе төрле кырт һырыган. Кайһы милләт, кайһы дәүләт, я өммәт затлы булган. Горур япрак өҙөлмәгән, горур кайын әсәнән. Әсәһенең һөтө менән, көсө менән яшәгән. Бүгінгі яз килде илгә, елдәр, давылдар аша. Кайындың шат япрактары тыңла, нисек шаулаша. Картага карап йөремде, bir yaprak саклы тинем. Мин хайранмын киңлегеңә, Башкортстаның илем. Бер сигең яйык ярында, ык буенда бер сигең. Бүркөт канатын талдырыр, салтаударың бар һинең. Һиндә тормыштың көрлеге, дөньялар именлеге. Һиндә таудар горурлыгы, далалар иркенлеге. Һыуҙарың көмөш, тупрағың, торғаны алтын һинең. Бар хазинаңдан ҡиммәтле, бәхетле халҡың һинең.